Рәшидә Әшраф кызы 1932 елда Җидепулат шәһәрендә күп балалы татар гаиләсендә туа. Кечкенә кыз сугышны өлкәннәр белән бер рәттән каршы ала. Абые сугыштан кайта алмады. Без инде сугыш вакытында әтиемне трудармиягә алдылар. Без әнием белән калдык. Эшләргә туры килде. 7нче классны бетердем. 8нче класска барырга benim kiyimim bulmadı. Ayakka kiyirge bir ne yok. Kulmak bir ne yok. Ben işli başladım. Bibliotekar bulup 3. mektepte. Gündüz işliydim bibliotekar bulup. Kişke kiş mektebinde okudum. Күп һәм намус белән эшләде. Көн сайын ата-аналарга зур гаиләне туйдырырга, ярдәм итәргә кирәклеген аңлады. Сугыштан соң мәктәпне, институтны бик яхшы тамамлый. Институтның 2нче курсында ук үз тормышын нинди һөнәргә багышларга теләвен белде. Сорандым авылга барырга. Анда бит кинофильм бара иде. Сельская учительница дигән. Сельская учительницаны күреп, карап, ben de шундый укытучы булам дип авылга киттем. Авылда һәм шәһәрдә эшли, укытучы карьерасының бөтен баскычларын уза. 21 яшьтә мәктәп завучы, 23 яшьтә директор булды. Нәтиҗәдә Җидепулат өлкәсенең укытучыларны камилләштерү институты директор була. Ире Мунир Габсавих улы турында да җылы хисләр белән сөйли. Киттем Селинага. Кыр. Bir вагончик тора. 10 трактор эшли. И шунда минем Юлдашым эшләде начальник отряда булып. Без әнәкәен ЗАГСка барып регистрироваться иттек, и шуннан мин тора башладым Мөнир белән бергә. 1978 елда Мәскәүдә укытучыларның бөтен союз съезды делегаты булуы турында шатланып искә ала. Укытучылар эшчәнлегеннән тыш күп еллар Җидепулат шәһәренең татарларына сугыш елларының тыл хезмәтчәне статусын алуга ярдәм күрсәтү буенча зур эш алып барган. Күп татар хатыннары анда 3 сменада эшләделәр. Трудовой книжкасында ул язылмаган. Мин шуларны архивтан справкаларны изләп, ул татар хатыннары ала башладылар пособие. Әнәкәен башка халыкта килә башлады. Мин 3000 кешегә булыштым пособияларга. Хәзер алар тружники тыла военных лет. Татарстан Республикасының атказанган мәгариф хезмәткәре СССР мәгариф отличнигы Рәшидә Хәсәнова бүген лаеклы ялда. Онукларым минем юлымда алдылар. Алар мәктәптә эшлиләр, укытучы булып эшлиләр. И шуның өчен бик ризамын внучкаларымга, балаларымга. Бу дөньяга да үзем бик ризам. Адилә Тухбатова, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казахстан.